Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камала хәзер булачак темалар хакында. Сөйкемлеләр, затлылар булдыралар. Хатын-кызның эшкә дә, йортта да сезгә хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Бүген Татарстанның ел хатын-кызын ачыкладылар. Тантанадан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. ЮНЕСКО белгечләре кабат Казанда. À Kazan, dans la République du Tatarstan. ЮНЕСКО кафедрасының Бөтен Россия конгрессында нинди карарга килделәр һәм Татарстанда әлеге кафедралар ничек эшли? Айзат Шаймардан. Социаль шелтерләргә фото һәм Татарстанда ЮНЕСКО көннәре турында килешү. Тимир Шарипов является единственным специальным посланником ЮНЕСКО. Это ваш человек здесь среди нас. Мәдәни мирас объектларының киләчәге турында Алия Хайретдинова. Ауруга дару юк. Түбәнкама шәһәрендә яшәүче Людмила Чеботареваның бүген гомере кыл өстендә. Начинаем бороться за лекарства. Ни өчен ауруга бушлай дару бирмиләр? Бу хакта Нияз Рахман. Сөйкемлеләр, нәфисләр, затлылар, хәниләр, эшмәкәрләр, иҗат кешеләре, эшлекле ханымнар бүген алар барысы да Казанга җыелды. Ел хатын-кызы бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Төрле номинацияләрдә үз эшләренең осталарын ачыклау республикада инде күркәм гадәткә үрелде. Әлеге конкурс быел 26-нчы тапкыр узды. Татарстанның иң күркәм ханымнары җыелган залдан Фәйрүзә Мәҗитова материалы. Матур күлмәкләр, төрле прическалар һәм чәчәк бәйләмнәре. Бу матурлык бәйгесе түгел, ә ел хатын-кызы конкурсына нәтиҗә ясау. Бер залда республиканың төрле өлкәләрендә хезмәт куючы, үз эшләренең осталары булган хатын-кызлар. Аларны бүген президент котлый. 8 март бәйрәме котлый. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, тынычлык, дөньялар тыныч булсын, семьяларыбыз бай булсын. Бүләкләр тантанасы әниләрдән башлана. Күп балалы 4 әни ел әнисе номинациясендә җиңүче, ә 3 ханым ана даны медале белән бүләкләнде. Алар арасында Мамадыштан Зиләрә Гарифуллина да бар. Балалар бакчасында тәрбияче ул, өйдә дә 5 бала тәрбияли. Яныңдан соң ышанычлы тормыш иптәшем булу кирәктер дип уйлыйм. Ул яктан мин бик бәхетле. Ир-атлардан бүләккә җыр, иҗатны тормыш рәвешенә әверелдергән ханымнар мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңүчеләр, ә хатын-кыз лидерлар берничә эштә эшләп барысына да җитешүчеләр. Алар арасында Римма Сафиулова. Бу конкурста җиңүемә инде шатландым. Минем эшемне бәяләгәнгә күрә рәхмәт. Ул крестьян фермерлык хуҗалыгы җитәкчесе дә, Тәтеш ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы башлыгы да. Хезмәтегез өчен рәхмәт. Тырышлыгыгыз өчен рәхмәт. Гаиләләребезне саклап, фундамент булып, балаларыбызны, тормышларыбызны үстергән өчен рәхмәт. Рәхмәтләр шиксез. Үз эшен булдырып үрнәк булучыларга да, озак еллар бер эштә эшләп үз һөнәренә тугры калучыларга да. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Кияүгә чыгарга, бала табарга, тәмле итеп ашарга пешерергә, хатын-кызның төп бурычлары шундый. Бүген журналист Туташ ханымнарны 8 март белән котлап Татарстан президенты шулай дип белдерде. Илнең демографик хәлен яхшырту Владимир Путин куйган бурычларның берсе. Моның өчен республикада төрле социаль программалар уйлап табылып, гамәлгә ашырылып килә. Мәсәлән, 25 яшькә кадәр бала табучыларга матди ярдәм, социаль ипотека. Бала табып, эшемне югалтам дип куркучы хатын-кызларга да ышанычлы гарантия кирәк. Вот сегодня мы поздравляли женщин, которые там имеют и по 7, и по 5, и по 6 детей. Да. Но не герои, поэтому им медаль дается не так просто. Это дети, они вот такие, но через 15 минут охота отдать маме. Подержать, а потом... У тебя лучше получается, давай, продолжай. Шәхсән үзегез хатын-кызларда нинди характер сыйфатларын яратасыз һәм хөрмәт итәсез? Ашарга тәмле пешерү. Яхшы итеп тәмле итеп ашатса, Аллаһка шөкер әйтә.
Татарстанда медицинаға да игътибар зур, айрыша районнарда яшәүче халыкның сәламәтлеген кайгыртырга кирәктер республика башлыгы. Моннан тыш хатын-кыз журналистлар белән очрашуда торак төзелеше, балалар бакчаларын булдыру, якынлашып килүче WorldSkills чемпионатын үткәрү хакында да фикер алыштылар. Ни өчен Рөстәм Нургалиевич үзен балыкчы итеп хис итми һәм хатын-кызлар өчен чәчәкләрдән дә яхшырак бүләк юк дип саный. Бу хакта тулырак исә шимбә көнне адымнар тапшыруында карагыз. Хәзер исә башка хәбәрләр хакында. Казанга Чехия президенты киләчәк, әлегә кайчан икәне түгел билгеле түгел, тик ул инде чакыруны кабул иткән. Чехиягә эшлекле сәфәр белән барган Рөстәм Миннеханов Татарстанга Милош Земанны шәхсән чакырды. Исегезгә төшерәбез, 5-6 март көннәрендә Татарстан делегациясе Российники составында әлеге илдә эшлекле очрашулар уздырды. Җитәкчеләр кичә соңгына Прагада президент резиденциясендә күрештеләр. Рөстәм Миннеханов Чехия президенты Милош Земанга республикага карата булган игътибары өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Я обещаю, публично обещаю, что в рамках будущего визита России для меня будет удовольствие посетить Казань, посетить Казахстан. Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов ЮНЕСКО генераль директоры Одре Азуле белән очрашты. Президент оешма җитәкчесе мәдәни мирас борынгы Булгар һәм Зөя утрау шәһәрчеге проекты белән таныштырды. Полилингваль мәктәп булдыру планнары белән дә уртаклаштылар. Одре Азуле үз чиратында Татарстанда ЮНЕСКО көннәрен булдыру идеясын хуплаган. Тулырак Валия Хайретдинова. Сейчас участие в поддержке президента республики приступили к созданию современных образовательных комплексов. Бүген Минтимер Шаймиев тарихи һәйкәлләр буенча экскурсияны күнегелгәнчә алып бармый. Чөнки борынгы Булгар белән Зия утрау шәһәрчеге гыйбадәтханәләре ЮНЕСКО сагы астында инде. Оешманың яңа генераль директоры Одре Азуле аларны үзе барып күрмәсә дә, монда эшнең сүздә генә түгеллеген аңлый. Аның игътибарына бүген яңа проект күп телле мәктәп. 2020 елга беренчесе ачылырга тиеш, гомумән алар 6 булачак. Я с вами очень согласен, когда вы сказали, из многих приоритетов это образование, это была всегда основа. Кремльдә урнашкан президент резиденциясендә бүген бу хакта тулырак сөйләделәр. ЮНЕСКО мирасы объектларын Одре Азуле беренче тапкыр күрә. Рөстәм Миннеханов та горурлыгын яшерми. Для нас большая честь, что из 3 объектов последних 5 лет нашей страны 2 объекта представляют Республика Татарстан. ЮНЕСКО ярдәме белән Татарстан туристлар җәлеп итүче үзәккә әйләнеп бара. Масштабные работы по сохранению и возрождению историко-культурного наследия способствуют значительному увеличению количества туристов. Булгар и Свияжск. Вот статистика за 9 лет практически 20 раз увеличилось количество туристов. Не в 2, не в 3, а в 20 раз. Узган ел Татарстанның йөзек кашы булган 2 һәйкәленә килүче туристлар саны 1 миллионнан артты. Һәм моның белән туктап калырга җыенмыйлар. Алда Минтимер Шаймиев уйлап тапкан иң зур проектларның берсе полилингваль мәктәп төзү. Бу хактагы җитди сөйләшүне Рөстәм Миннеханов бер мизгелгә бүлеп ала. Ни дисәң дә хатын-кызлар бәйрәме җитә бит. Одре Азуле Татарстанда ЮНЕСКО көннәрен уздыру тәкъдимен хуплады. Безнең искиткеч мөнәсәбәтләр тагын да уңышлы булырга тиеш. Бу идеядан гамәлгә ашыруга кадәр җайга салынган эшне дәвам итәргә мөмкинлек бирә. Кадерле кунакка истәлекле бүләк тә бирәләр. Минтимер Шаймиев кулыннан милли киемле курчак һәм татар бизәкләре төшкән яулык. Одре Азуле кабат килергә вәгъдә итә. Уртак эшләребез күп әле ди. Бүген Одре Азуле Татарстанның ЮНЕСКОга кергән мәдәни мирас объектларының берсен генә күрде, ул да булса Кремль. Калганнары барысы да макетларда, ләкин инде киләсе очрашуга аңа барысында күрсәтергә вәгъдә бирделәр, хәтта уникаль агач археология музеенда. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Иштелле мәктәп салоны ЮНЕСКО башлыгы хуплады. Халыкара оешманың генераль директоры Одре Азуле Татарстанда төрле милләт, дин вәкилләренең дус тату яшәвен аерым билгеләп үтте. Бу хакта ул бүген Казан ратушасында узган ЮНЕСКО кафедраларының Бөтен Россия конгрессында да әйтте. ЮНЕСКО белгечләренең фикерләрен исә Ойза Шаймарданов тыңлады. Реформа здравоохранения в Российской Федерации
Казан медицина университеты бу биредә ЮНЕСКО кафедрасы эшли. 2009 елдан студентлар монда шул оешма программасы нигезендә белем ала. Ул исә Берләшкән Милләтләр оешмасының 2005 елга декларациясенә нигезләнгән. В структуре кафедры работает этический комитет. ЮНЕСКО кафедрасында этика комитеты эшли, ул бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасында теркәлде. Алар яңа даруларны, медицина җиһазларын тикшерәләр. Бу бер генә мисал. Татарстанда ЮНЕСКОның 3 кафедрасы бар. Иң беренчесе 1998 елда Тизбида ачыла. Барлык кафедраларның да максаты халыкара белгечләр белән хезмәттәшлек итү, ЮНЕСКО таләпләрен үтәү. Бу залда исә Россия вузларында эшләүче ЮНЕСКО кафедрасы җитәкчеләре, аларның бөтен Россия конгрессы 4 елга бер генә оештырыла. Алар арасында галимнәр, дәүләт шәкилләре очрашу исә алкышлар белән башланып китте. Татарстан ЮНЕСКО белән бергә эшли. Минтимер Шәймиев тәкъдим иткән 3 төрле мәктәп проектында халыкара оешма ярдәмендә эшләргә телиләр. Бу туган телләрне, шул исәптән татар телен саклау өчен мөһим. Проблемы языков, вопросы их знаний и сохранения волнуют не только Республику Татарстан, но и ряд национальных образований Российской Федерации. Сказал бы, не только России. Это проблема и международного уровня. Не случайно Генеральная Ассамблея Организации Объединенных Наций 2019 год провозгласил Международным годом языков коренных народов. Это очень своевременное решение. À Kazan, dans la République du Tatarstan, Мин Татарстанда булуым белән бәхетлемен. Бу төбәктә төрле милләт, дин вәкилләре тату көн күрә. Монда бергә ничек яшәү юлларын эзлиләр. ЮНЕСКО кафедралары дөньяда 90 еллар башында барлыкка килде. Хәзер Россиядә 63 мондай кафедра бар. Спросили, какая польза от ЮНЕСКО? ЮНЕСКОдан инде файда булуын сорыйлар, әмма сырттан инде файда бар. Бу кафедралар белгечләрне берләштерергә мөмкинлек бирә. Практическая польза от кафедры ЮНЕСКО заключается в том, что Бу кафедраларның файдасы зур. Алар халыкара белемнәрне аерым элитага гына түгел, бөтен кешегә тарату өстендә эшли. ЮНЕСКО белгечләре өчен бу тәҗрибә алмашуда. Алар шушы вакыт içендә Татарстан тәҗрибәсен дә өйрәнде. Аны уникаль диләр. Соңгы 5 елда Россиядән 2 объект кына дөнья мирасы исемлегенә керде. Икесе дә Татарстанда. Болгар белән Зөя. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда 73 мең кешенең пенсиясе тормыш минимумнан түбән. Хәзер аларга түләнә торган акчаны яңадан санаячаклар. Бүген Дәүләт Советы депутатлары шул турыдагы федераль законны яклап тавыш бирде. 12 мартта аны Дәүләт Думасы караячак. Безнең республикада гыйнвардан пенсионерның тормыш минимумы 8232 сум тәшкил итә. Хәзер пенсиясе түбәнрәк булганда аерманы өстәп түләячәкләр. Бүген шәһәрендә авыр хәлдә яшәүче Фәрит Әгләмовның туганы табылган. Исегезгә төшерәбез, безнең канал 27 февраль көнне ялгыз бабайның язмышы турында Татарстан хәбәрләре тапшыруында күрсәткән иде. Ул утсыз, сусыз, газсыз, аяныч шартларда гомер итә. Аларны коммуналь хезмәтләргә түләмәгән өчен үзәләр. Психик авыру белән яшьлектән интеккән ир кеше хәзерге вакытта шәһәр хастаханәсендә тикшерү дә үтә. Дөрес, район аның фатирын ремонтлый да башлаган. Ул арада Фәрит абзыйның туганы да табыла, бабайга ярдәм итә башлый. Инде март азагына кадәр Фәрит Әгләмов ремонтланган фатирына кайтыр дип көтелә. Ишендәге коммуналь турбаларны, электр челтәрләрен ремонтлау эшләре белән бүген электричествоны ясадык. Понедельниктан су турбалары һәм канализация турбалары белән эшләр башланачак. Бүген көндә Әгләмов Фәрит үзе инфекцион диспансерда обследование үтте. Һәм бүген көндә тагын обследованиедә лечебный учреждениедә урнашкан. Авыруга дару юк. Түбән-Кама шәһәрендә яшәүче Людмила Чеботарева шундый хәлдә калган. Сирәк авыру белән интегүче ханым ай саен түләүсез дару белән тәэмин ителергә тиеш. Тик ни хикмәт, чираттагысы билгеләнгән вакытка аптекага кайтмаган. Ни өчен бушлай дару юк соң? Моның сәбәбе нәрсәдә? Нияз Рахман ачыклады. Эвакуацию на Чеботареву не поступал. Вы оставили рецепт на днях, должен поступить. Даруханага бару тагын нәтиҗә бирми. Людмила Чеботареваның улы Сергей көн саен бу сукмакны тапты. Әнисе үпкә гипертензиясе, орфалы авыру белән интегә тиешле даруны инде 20 февральдә үк кайтарырга тиеш иделәр ди ул. Хәзер март. При малейшей нагрузке человека. Бераз авырлык килгән саен тыны кысыла, хәле китә, аңын югалта. Әгәр дару кабул итмәсә, нәтиҗәсе бик аяныч тамамланырга мөмкин. Әнисенең берничә көнлек кенә даруы калган гаилә шуңа борчыла. Бу хәл 2016 елда башлана. Закон буенча мондый төр авыруларны дәүләт дәваларга тиеш. Чеботаревлар судлашып Ревация дигән препаратны алу хукукын яулый, ләкин аны табу җиңел булмый. Лекарственный препарат Ревация. Ревация дигән препарат ташламалы дарулар исемлегенә керми. Бу мәсьәлә буенча Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать итәргә
керек. Бу мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без бүген сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Ни өчен моңарчы булган даруны хәзер чебутаевлар өчен кайтармыйлар? Дару алырга акча кирәк иде. Бүгенге көндә акча мәсьәләсе каралган. Без ул акчаны таба алдык. Иртәгә берсе көнгә ул дару Нижнекамскида булырга тиеш. Түбән Камада мондый авырулы 3 кеше теркәлгән. Рецептны урында табиблар яза, өстәмә чыгымнарны министрлык каплый икән. На сегодняшний рецепт выписан. Бүгенге көндә авыруга рецепт язылган, ул тәэмин ителә һәм һичшиксез даруларын алачак. Түбән Кама даруханәләренә Людмила Чеботарева өчен тиешле дарулар инде шушы көннәрдә кайтырга тиеш. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының вәгъдәсе шундый. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Яз Рахман, Яңа Гасыр каналы. Әгерҗе районында яшәүче Кудрявцевлар гаиләсе урамда калмаячак. 9 елга якын яшәгәннән соң Дәүләт торак фонды яшьләр программасы буенча бирелгән йорттан чыгып китүләрен таләп иткән иде. Беренче кертемне түләсәләр дә башка акча сораучы булмый. Фондка йортларның бәясен билгеләргә сорап та язып карыйлар. Күченү белән исә йортка ремонт кирәклеге дә ачыклана, диварларны һәм түбәне җылытырга да туры килә. Ә менә узган ел йортка түләмәгән өчен судка чакыру кәгазе дә алалар. Янәсе миллион сумнан артык бурычлары бар. Ничек кенә булса да Әгерҗе районы суды кешелекле һәм дөрес карар чыгарды. Аның нигезендә Кудрявцевлар гаиләсе үз йортларында калачак. Агрызский районный суд отказал в удовлетворении исковых требований Государственного жилищного фонда. Әгерҗе районы суды карар чыгарды. Кудрявцевлар Дәүләт торак фонды таләп иткәнчә йортны бушатырга да аренда эшендә түләргә тиеш түгел. Фонд тарафыннан килешүне өзәр өчен нигез табылмады. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Музыка һәм хуш исле ләләләр. Матур бәйрәмнәр оештыра беләбез, без шуның белән бик бәхетле. Бүген ТНВда хатын-кызлар көне уңайыннан оештырылган бәйрәмнән Рания Абдрахманова. Зур сәүдә үзәгендә хатын-кызлар өчен көтелмәгән музыкаль бүләк. Үтеп барышлы шакаттым, шундый сюрпризга. Хатын-кызларны чын хәрбиләрчә котлау тантанасында Илдар Сафилин да булып кайтты. Нефть һәм химия тармагында ышанычлы партнеры бүген Рөстәм Миннеханов Казанда Германияның Линде компаниясе вәкилләре белән очрашты. Шунысын әйтергә кирәк, алар 2 дистә еллар дәвамында Татарстан белән ныклы хезмәттәшлек итә. Зур проектлар Казан Арксинтез, Таиф НК һәм Түбән Кама нефтехим компанияләрендә тормышка ашырыла. Моннан тыш Линде компаниясе бүген этилен комплексын төзү проектында да катнаша. Бу хакта килешү әле күптән түгел генә имзаланды. Моннан тыш Татарстан Алман вәкилләре белән табигый газ эшкәртү өлкәсендә дә сөйләшүләр алып бара. Переработки жирного газа, она очень перспективная, и здесь мы тоже могли бы с вами организовать работу. Нет никакого сомнения, что ваши технологии сегодня одни из современных продвинутых в мире, реализуются в том числе и ваши проекты. Башкала хатын-кызлары бәйрәм алдыннан сәүдә үзәкләренең берсендә уйламаганда гына көтелмәгән бүләккә ия була. Татарстанның Росгвардия бүлеге хезмәткәрләре 8 март уңаеннан гүзәл затларга музыкаль флешмоб оештырды. Ир-егетләр җанлы музыка уйнатып, нык ашыгып барган гүзәл затларыбызны да битараф калдырмады. Эскалатордан бер төркем хәрби төшәүзләре һәр вакыттагыча җитди хәрби киемдә булса да, бүген аларның максаты башка. Хатын-кызларны тәбрикләү, аларны шатландыру, шулай ук хәрби бурычка тиң. 15 музыканттан торган оркестр зур сәүдә үзәген яңгырата бүген. Моны ишеткән хатын-кызларның бәйрәм мәшәкате онытыла. Бүләкләр сатып алырга, әтиәниләргә, әнигә инде, әбиләргә. Көтелмәгән бүләк инде бу. Әйе. Мин үтеп барышлы шакаттым, шундый сюрпризга. Репертуардагы җырлар төрле, хатын-кыз колагы белән ярата диләр. Шуңа күрә җырларның иң-иңнәрен сайлаганнар. Сразу сизелә, ничек каршы алалар безне. Көлтерәләр да, төшерәләр видеокамераларга. Беренче генә ел түгел, безнең Кремльдә августта ел сайын фестиваль була. Хәрби оркестрның чыгышлары төгәлләнсә дә, алар яңгыраткан көчле аһәң хатын-кызлар күңелендә тиз генә онытылмаячак. Һәркем моннан чын бәйрәм кайфы белән кайтып китте. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Бүген алар өчен кояш якты нурларын сибә, чәчәкләрнең иң матурлары бүләк ителә һәм җыр көйләр дә алар хөрмәтенә яңгырый. Бүген безнең канал егетләре яңа гасырда эшләүче гүзәл затларыбызны нәкъ шулай котлады. Журналистика хатын-кыз һөнәре дисәләр дә, безнең оешмада, мәсәлән, көчле затлар күбрәк, 300 хатын-кыз һәм 350 ир-ат эшли. Бүген алар коллегалар өчен оештырган бәйрәм тантанасыннан Рания Абдрахманова. ТНВның зур студиясендә гадәттәгечә төрле тапшыруларда катнашучылар түгел, ә үзебездә эшләүче гүзәл затлар җыелды. Бәйрәм бүген. Ирләр сөйли, кызлар елмая. Спасибо, во-первых, нам за терпение, которое проявляете вы по отношению к нам, потому что мужчины ТНВ, я думаю, такая не сахар. Гомумән, булганыгыз өчен рәхмәт ди оешма җитәкчелеге. Калган егетләр дә җылы сүзләргә кушыла. Матур чәчәкләр бүләк итәбез, тортиклар, в общем, супер сюрприз. Бөтенесе, Аллаһка шөкер, елмаеп, җырлап, биеп йөриләр. Кызлар, бәйрәм белән без сезне яратабыз. Тормышта, янәшәңдә үзеңә бүләк итердәй хатын-кызлар булу, ул бик зур бәхет ират өчен. Мин чын күңелдән тәбрик итәм. Әнине, бергә хезмәт итүче коллега кызларыбызны бәйрәм белән, кызлар. Татарлар тапшыруы мөхәррире Ләйсәнә Садретдинова бу көнне язга мәхәббәт аңлата. Яратам. 8 мартны яратам. Чөнки ул игътибар бүләк итә, күбрәк мәхәббәт бүләк итә, матур елмаюлар бүләк итә. ТНВда 700-дән артык кеше хезмәт куя, шуларның яртысыннан күбрәге гүзәл затлар. Бүген алар үзләрен чын патша кызы кебек хис итә алды. Яраткан компаниябыз үзедә менә шулай кайфны, күңелле, күренлек иттереп, матур бәйрәмнәр оештыра белә. Без шуның белән бик бәхетле. Яңа гасыр каналында үз эшләренә гашык җаннар эшли. Менә шундый хатын-кызлар, алар барысы да затлы, назлы, нәзакәтле, хыялый һәм шул ук вакытта җаваплылар. Гел шундый булып калыгыз, кызлар. Бәйрәм искиткече. Беләсезме, менә безнең ТНВ каналы белмәгән шундый үзенчәлекле котлаулар белән аерылып торды. Без яратучы туган, җаннар якты дөньяга, җаннар якты дөньяга. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Бүген чыннан да бөтен ТНВ студиясе хатын-кызларның елмаюыннан балкый. Ә чәчәкләрнең хуш исләрен сүзләр белән генә тапшырырлык түгел. Бәйрәм белән сезне гүзәл затлар. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Софинин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Соңгы арада Акбарс командасы һәм Рубинда безне сөендерә алмады. Башка кызыклы яңалыклар бармы? Рубин командасы кызганыч Россия кубогыннан чыгып калды. Аның каравы безнең спортчыларыбыз кышкы универсиадада бик лаеклы һәм уста итеп чыгыш ясый. Аларга алга таба да уңышлар теләп калабыз. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Женщина – источник всего прекрасного, жизни, любви, красоты, милосердия, вдохновения. Мы искренне уважаем ваше терпение и мудрость. Благодарим за интуицию и гармонию. Наши милые, добрые, нежные. Группа компаний «Таиф» поздравляет вас с праздником весны. Приглашаем в город Уфа на крупнейшие отраслевые события, международную выставку «Агрокомплекс» и агропромышленный форум. Новые технологии и оборудование от лидеров отрасли. Профессиональная деловая программа. 12-15 марта. ВДНХ «Экспо Уфа». Японский Datsun доступен по льготной государственной программе. До конца марта в автоцентре «Марка Казань» Datsun от 369 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки 3 семерки. Центр проктологии Алан Клиник. Профессиональное лечение геморроя. Только до 1 мая. Лечение катаракты 29 900 рублей. Клиника Кузлер 295 94 40. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы.
30 марта, 18:00, Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу-балет Тодес, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Belkada tunlar bilan xo'shlashalar. Bori tik birgina otna, barliq mex ishlanmalarga 50% qadar tashlama. Belka, Tatariston jidi. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомре, кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республикабыз кызы сноубордчы Милена Быкова һәм аның тренерларына универсиада алтын медаль яулау уңайыннан котлау телеграммасы юллады. Сезгә югары осталыгы һәм Россия спорты файдасына мөмкин кадәр тырышуыгыз өчен рәхмәтемне белдерәм. Шулай дәвам итегез. Без сезнең белән горурланабыз. Сезгә яңа казанышлар, барлык куйган максатларыгызга ирешүдә көч-куәт телибез диелә. Исегезгә төшәбез. Милена Быкова кышкы универсиадада Татарстанга беренче алтын медальне китергән иде. Ул сноуборд ярышында чемпион булып танылды. Милена Быкова студентлар уеннарында көмеш медаль яулаган иде инде. Рубин футбол командасы Россия Кубогы ярышыннан төшеп калды. Казанда узган очрашуда безнекеләрнең көндәше Локомотив командасы иде. Исәп 1-0. 5 декабрьдә Мәскәүдә узган беренче уенда да Рубин 0-1 күрсәткече белән оттырган иде. 9 март көнне Корбан-Бердыев уенчылары Россия чемпионаты кысаларында Мәскәүдә ЦСКА белән көй сынашачак. Азнакайда гимнастика ярышында яшь чемпионнарны ачыклыйлар. Ознакай гимнастика осталары үзәгенә үрелде. Чатыртау аренда Ознакай районы башлыгы призына ачык турнир үтте. Мауыктыргыч мотор спорт төрендә ярышырга Татарстаннан тыш тирә-күрше төбәкләрдән дә яшь спортчылар җыелган. Биредә Бөгелмә, Самар, Оренбург, Казан, Зәй, Түбәнкама, Әлмәт, Нурлат, Чаллы вәкилләре чыгыш ясый. Ярыш хуҗасы буларак катнашучы Ознакай районы спортчылары да аеруча зур җаваплылык белән әзерләнгән. Алар барысы да Виктория Булатова җитәкчелегендә шөгыльләнә. 10 городов. Ознакайда нәфис гимнастика клубы 2 ел эшлим. Спортчылар арасында инде дөнья күләм танылу алган кызларыбыз да бар. Яшь талантлы гимнастика осталарын ачыклау өчен һәм Олимпия программасындагы бу мотор төрне популярлаштыру юнәлешендә әлеге спорт чарасының әһәмияте бик зур. Катнашучылар 3 яшьтән 13 яшькә кадәр 400-дән артык спорт чарасында чемпион һәм призерлар ачыкланды. Бу турнирдан һәркем шат күңел, күтәренке кәеф белән кайтып китте. Монда тупланган тәҗрибә яшь гимнастика осталарына зур ярышларда җиңүләр яуларга һичшиксез ярдәм итәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәбез. Тормыш бары тик шатлык, куанычлардан гына торсын. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылары. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Данил Мастер компаниясе хатын-кызларны 8 март белән котлый һәм шул уңайдан аш бүлмәсенә 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Һава торышының иганәчесе Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе, искиткеч тәмле хәләл ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, милли аш, никах, юбилей уздырыр өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Казан шәһәре Декабристлар урамы 8-нче йорт, телефон 297-1111. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта болытлы һава. 8 март көнне көндез республикабызда урыны белән кар явачак. Иртән көчле җил аязганда 20 градуска хәтле суыта. Төньяк чыгышта температура 2 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида явым-төшемнәр кими, ә менә температура әллә ни үзгәрми. Ел көннәрендә температура кабат плюс камина дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак. Температура шулай ук 2 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава. Уртача температура 0 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кар явачак. Температура 3 градуска хәтле.
Холық сынамыжларына шансақ, март айында көк көкірәгені ишетілсе, уңыш мол булыр диләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Милые женщины, потребительский кооператив «Семейная копилка» поздравляет вас с Международным женским днем и объявляет акцию. Только с 11 по 13 марта действует программа праздничная. 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе «Семейная копилка» кулланучы кооперативы. Вакыт бара, керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чиста юрамы 55-нче йорт адресы буенча көтеп алалар. Телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура 2 градуска кадәр. Төньяктан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 68%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.